Исәнмесез, турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Шүп өчен берничә тапкыр күбрәк түли башлаганнар. Где-то 65 мең чыгадыр түләргә елына. Көн күреш калдыкларын түгүче төбәк операторларына бизнес вәкилләренең сораулары күп. Бер өстәл артында очрашуны Фәйрүзә Мәҗитова күзәтте. Татарстанда язгы чакырылыш башланды. В Российской Федерации на военную службу призывается 135 тысяч граждан. Быел күпме егет һәм койларга хезмәт итәргә китәчәк. Булар хакында тулырак Нияз Рахман. Фатирда яңгыр ява. Ковер yüzüp yürüy başladı. Ни өчен әлмәтлеләр язны куркып каршылый? Филүзә Хәмидуллина. Шалының 6 номерлы сырғауханасына махсус программа эшли башлаганнан бирле чит өлкәләрдән 10 табиб кайткан. Пермьнән, Ижевский, Уфа, даже Астраханьнан да килделәр. Бу хакта тулырак Илшат Әюпов. Гомерне знайту өчен югары технологияләр Татарстан президенты бүген Нидерландларга сәфәре барышында Philips Healthcare инновация үзәге белән танышты. Рөстәм Миннехановка аның медицина тармагында алдынгы казанышларын тәкъдим иттеләр. Кардиология, онкология авыруларын төгәл ачыклый торган җиһазлар. Президент билгеләп үткәнчә, Россиядә сәламәтлек саклау өлкәсендә илкүләм проект эшли. Мондый технологияләр бик кирәк. Татарстанның Philips компаниясе белән хезмәттәшлек тәҗрибәсе бар һәм ул дәвам итәчәк, ди Рөстәм Миннеханов. Клиникаларда томографлары, УЗИ аппаратлары файдаланыла. Киләчәктә аларны яңарту мәсьәләсен тикшерер өчен эшче төркем булдырылачак. Технологии позволяют уже решать те задачи, которые в недавнем прошлом казалось бы невозможным. Ну и мы видим, что оборудование становится менее вредным, более комфортным. Я надеюсь, что мы и дальше будем сотрудничать, расширять наши контакты. Республика делегациясе бүген шулай ук югары технологияләр кампусында булды. Андагы резидентларның берсе Signify компаниясе. Ул диодлы яктырту системасы һәм программалар белән тәэмин итү өлкәсендә лидер. Очрашу барышында аның белгечләре Казанны бер стильдә яктырту буенча концепция тәкъдим итә. Мәсәлән, Үзәк стадион, Казан ратушасын, тарихи биналар, ирек мәйданын бер төрле утлар белән бизәү проекты күрсәтелде. Шундый ук стильдә Сан-Франциско күпере яктыртылган. Рөстәм Миннеханов әлеге проектны Казан өчен кызыклы дип тапты. Аның буенча фикер алышуны дәвам итәргә куша. Татарстан президенты бүген шулай ук Нидерландларның климат өлкәсендә икътисад һәм сәясәт министрлыгы генераль секретаре белән очрашты, һәм илнең эшлекле даирә вәкилләре белән түгәрәк өстәлдә катнашты. Чүпчәр өчен 10 тапкыр күбрәк түли башлаганнар. Кибет, ресторан, сәүдә үзәкләре хуҗалары счет фактуралардагы яңа бәяне күргәч шок каткан. Бүген алар үз сорауларын көнкүреш калдыклары өчен җаваплы төбәк операторына бирде. Татарстан президенты каршындагы эшмәкәр хокукларын яклау буенча вәкиллектә очрашу узды. Нигә бер чүп өчен 2 түләргә туры килә? Булай барса, авылда кибетләр калырмы? Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Хәзерге вакытта, әгәр андый түли башласак, то безгә кибеттә эшләүнең файдасы юк. Дамир Гайнетдинов Питрәч авылларында азык-төлек кибетләре тота. Яңа елдан чүп өчен яңача түләү кәгазе килгән. Суммасы аны аптырашта калдыра. 12 кубометр чыгадыр елына, и где-то 5-7 мең чыгадыр түләү елына. Ә хәзерге вакытта где-то 65 мең чыгадыр түләргә елына. Авылда кибет тотуның табышы да юк ди. Булай барса, анда гомумән кибетләр калмаска мөмкин. Башканың Бауман урамындагы кафе җитәкчесе түләү артты, хезмәт күрсәтү сыйфаты яхшырмады ди. Чүп контейнерлары тирәсендә күселәр һаман көтүләре белән йөри. Участка по улице Баумана, на котором Бауман урамында ул чүплек, анда тышкан, күсе, пычрак чүплекнең урыннан күчерергә иде, яисә чисталыкта тотарга. Бүген эшмәкәрләр чүп буенча үзләрен борчыган 1001 сорауны төбәк операторларына бирде. Әгәр без элек җыелган чүпнең күп метрлар өчен түләсә, хәзер ресторан сыйдырган кеше башына карап түлибез булып чыга. Ни өчен шулай бу? Все предприятия должны платить по нормативу. Хезмәт күрсәтүнең һәр өлкәсе өчен яңа норматив булдырылды. Әйтик, рестораннар өчен кеше сыйдырышлылыгына карап исәпләнә. Аның махсус формуласы бар. Аның буенча айга, елга күпме түләүне исәпләргә мөмкин. Төбәк операторлары мондый схеманы гадел дип саный. Чөнки моңарчы кечкенә кибетләр чүпләрен ишек алдындагы контейнерларга ташый торган була. Аның өчен халык түләгән. Хәзер күп түлиләр булып чыга. Кайбер оешмаларга бер чүп өчен 2 счет фактура килгән. Мехуборка компаниясенә гыйнвардан мартка кадәр түләдек, ә хәзер төбәк операторы тагын түләргә куша. Монда җавап бер. Гыйнвардан чүп түгү өчен бар тик төбәк операторлары белән килешү төзергә.
Калган оешмалар аның өчен җаваплы түгел. Ответ дан на этот вопрос. Бу сорауларга җавап бирелде, ә тарифлар хөкүмәт тарафыннан расланган. 10 тапкыр арттырып түләмәс өчен сезгә дә үз дөрестлегегезне исбатларга төбәк операторы белән даими сөйләшүләр алып барырга кирәк. Мондый форматта бу беренче очрашу. Сораулар артачак кына. Шуңа кадәр даими җыелышырга планлаштыралар. Фәризә Мәҗитова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Табыш чыгымны капларга гына җитә, ә стратегик үсеш өчен акча юк. Биектау районының Тырнаяз авылында эшмәкәр Ленар Латыйпов бүген 250 баш терлек үрчетә. Ике туганы белән кооператив оештырган, берәүләр мал кары, икенчеләр сөт сава, өченчеләр сата. Ялан кырда бер казыктан башланган зур эш хакында Айзат Шаймарданов. Менә монда сылысы да, борчагы да бар монда, фуражы да. Фермер Ленар Латыйпов малларны моноазык белән тукландыра. Монда 250 баш мөгезле эретерлек. Шуларның 130-ы савым сыйры. Без башлап җибәргәндә арзан иде әле хайваннардан ниләрдә. Ул үз фермасын 9 ел элек оештыра. Гаиләсе белән 28 баш терлектән башлыйлар. Аңа кадәр итче һәм ветеринар булып эшләгән. Фермасы Дөбьяз белән Тырнаяз авылы арасында. Шушында ук йортта салып куя. Просто җир иде, монда бер нәрсә юк иде. Казык кагып ясадык без монда. Үз җире һәм үз техникасы. Бозаулар да чабышып йөри. Алар өчен махсус автоматлаштырылган ашату җиһазлары куелган. Менә монда нен салабыз инде без аның смесен салабыз. Менә монда смес. Монда эчтә үзенең ние бар. Су булгатып бире 42 градус ясап, үзе зауны индивидуаль эшерә. Хуҗалыкта 5 кеше эшли. Үзе, хатыны, улы һәм тагын 2 авыл кешесе. Көненә 2 тонна сөт савалар. Ферма уңышлы эшләсен өчен 2 гаилә белән кооператив оештырган. Мин, например, җавап бирәм инде сөтнең күләме, сыйфаты өчен, алар сату өчен җавап. Аймак, эремчек, сыр, май ясыйлар, ләкин булган табыш чыгымны гына каплый. Айруча сөткә бәя төшкәч хәл катлауланган. Бу зур проблема, чөнки үсеш алыр өчен акча калмый булып чыга. Стратегический целләргә акча җитеп бетмәй инде. Яңа тракторлар алып, яңа сукалар белән, яңа технологиялар белән җир эшкәртеп, яңа технологиялар белән күбрәк урожай алып, әзрәк күләм җирдән күбрәк азык әзерләп булыр иде. Ләкин фермер Ленар Латыйпов туктап калмый. Хәзер ничектә 2-3 тапкыр күбрәк сөт бирүче венгр токымлы сыерлар алмакчы. Алар өчен ул савым роботы кайтарткан инде. Бу безнең гордость. Бу монда монарга без ничә ел килдек инде, бу сыер сава торган робот. Биектау районыннан Айзат Шаймарданов, Александр Вальнов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның Койсы районында йыгылып эчәләр, Койсы шәһәрне республиканың сыра башкаласы дип атап булыр иде. Бу хактагы аналитик язманы Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Август айына түбәләрне ябып бетерергә, сентябрьгә су һәм җылыту системаларында эшне тәмамларга. Бу таләпләрне Төзелеш министрлыгы куян. Быел республикада 936 күп катлы йорт төзекләндереләчәк, 355 лифтны алыштыру планлаштырыла. Әлеге программага 5 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Төп хезмәтләрдән тыш йортларда видеокүзәтү камералары һәм пандуслар куелачак. Быел төзекләндерү программасында Әтнә, Койбыч һәм Чүпрәле районнары катнашмый. Министр урынбасары әйтүенчә, бу районнарда программага кертерлек йортлар юк. Һәр домнан үзенең проблема. Менә түбәне эшли башлыйсың, әзрәк ашкаш конструкцияларны, шергән агач, биткән кирпичлар, биткән основаниялар, аны караганда күрмәдерик, ашкаш күрәсен, аны эшләргә кирәк, аны программага кертә кирәк. 10 ел элек узган капремонтның эшенә алар әле һаман да чыга алмый. Әлмәтнең Чехов урамында яшәүчеләр язны куркып каршы ала. Инде 8 ел буена йорт түбәсеннән су үтә. Көннәрдән бер көнне чыбыклар юешләнеп, бөтен өй утсыз калган. Эш шунда ки, ремонт ясаган оешма белгенлеккә чыккан. Хәзерге идарәче төзәтүдән баш тарта. Бу очракта ни эшләргә кала? Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина. Эрегәндә су керә, стеналар юешләнә, стеналар коралып чыга. Әлфия Гыйниятуллина язын тәрәзә төпләренә менә шулай савыт саба тезә. Фатирда күгәрәк исә дивар җиһазлар судан бүртеп чыккан. Бу хәл 2010 елдан йортка капремонт ясагач башлана. Безнең йорт П хәрефендә стык турына минем квартира туры килә. Специалистлар менеп карагач, именно менә шул стыкка боз кирип кала, и шул боз эрип бетмичә квартирада агы туктамый дип әйттеләр. Әлфия Гыйниятуллинаның күршеләрендә дә шул хәл. Башта әзмәз генә акты, хәзер инде күпләп ага, хәзер инде яңгыр жауган кебек подъездда агып тора су. Замок кайтты.
Прокуратура торак инспекциясы башкарма комитет мөрәҗәгать итмәгән оешма калмый. 2012 елда судта була. Комплект сервис оешмасына түбәнне ремонтларга һәм Әлфия Гыйниятуллинага әхлакый зыянны капларга дигән карар чыгара. Әмма озак та үтми подрядчы белгенлеккә төшә. Хәзер бу йорт белән инде руслы оешмасы идарә итә. 1 ел вакыт үтте, безнең крышага бер нинди ремонт та үтмәде. Җәй көне бер представитель о руслы менә шундай скотч бумагалар була бит. И шунда ябештиреп китте менә шул скотчның бумагалары. Ул китеп тә өлгермәде, ул бумагалар бөтенесе дә җирдә, менә соседи менә алдарга бирмиләр инде. Биредә яшәүчеләр бу йорт белән үзләре идарә итә һәм 2012 елда алар капиталь ремонтка акча җыймаска дигән карарга килгән була. Димәк, хәзер түбәнне ясар өчен идарәче оешманың хисабында акча юк. Бүген без дәүләт торак инспекциясына мөрәҗәгать иттек. Алар бу хәлне контрольга алды. Но в любом случае у нас идет предписание. Безнең торак инспекциядән кисәтү бар 30 майга кадәр без әлеге проблеманы хәл итәргә тиеш. Без әлеге мәсьәләгә соңрак тагын әйләнеп кайтачакбыз әле. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. 2 ел буе җылылык өчен 3 миллионга күбрәк түләгәннәр. Татарстан прокуратурасы Ямашев проспектындагы 54-нче йортта яшәүчеләрнең кышкы чорда бермә-бер артык акча чыгарып салуын ачыклый һәм аны кире кайтаруны сорый. 2015 елның май аеннан 2017 ел ахырына кадәр өстәмә 3 миллион сум түләгәннәр. Прокуратура таләп итә, Мечта торак милекчеләр ширкәте бу акчаларны фатир хуҗаларына кире кайтарырга тиеш була. Ләкин йорт белән идарә итүчеләр бу таләпне үтәүдән баш тарткан. Прокуратура яңа чара күрәчәк. Хәзер Мечта торак милекчеләре ширкәте җитәкчесе 2000 сум штрафка тартылды. Фатир хуҗаларына җылылык өчен артык түләнгән акчаны кайтаруны сорап, прокуратура Яңа Савин районы судына мөрәҗәгать итте. Изге эш канатландыра Казанның Борисково бистәсендә яшәүче 81 яшьлек Мария Потапова күпләрне шаккаттыра. Ул мондагы Илия Пәйгамбәр ширкәвен торгызырга алына. Документлар артыннан йөри, төзелешне башлап җибәрә һәм үзенең җыйган бар акчасын шушы изге эшкә тота. Казан епархиясе гади халыкта әлеге эштән читтә калмый, ширкәүнең гөмбәзләрен Феофан Атакай чукындыра. 2013 елда башланган төзелеш акрынлап ахырына якынлаша. Эшне тәмамларга ярдәм итәргә теләүчеләр булса, экрандагы номер аша белешеп акча күчерә ала. Мария әби инде эштәге ремонтны бетерү һәм коммуникацияләрен тоташтыру хакында планнар кора. Свет провели вот. Ут керттек, менә хәзер стеналарны штукатурлыйсы бар, су үткәрергә канализация сатырга кирәк. Балташ бассейнында балаларның нәрсәдән агулануы билгеле булды. Роспотребнадзор белгечләре суның чисталыгын күрсәтүче җайланманың дөрес эшләмәвен ачыклый. Исегезгә төшерәбез, 29 мартта Балташ үзә хастаханәсенә Дуслык бассейныннан 8 баланы китерәләр. Алар хлор белән агуланган була. Роспотребнадзор белгечләре кече бассейнны 28 мартта тикшерә. Хәзерге вакытта монда хезмәт күрсәтү вакытлыча туктатылган, җинаять эше ачылган. Чаллы сырхауханәләрендә табиблар җитмәү проблемасын уңышлы хәл итә башлаганнар. Соңгы вакытта гына 10 белгеч күченеп килгән. Шуларның берсе Светлана Старикова. Ул Чаллыга Перемнән килә, берничә ай эчендә фатирлы да була. Аңа нинди грантлар ярдәмендә булышалар, бу хакта Илшат Аюпов. Светлана Старикова Чаллының 6-нчы сырхауханәсендә узган елның җәеннән эшли. Ул грант буенча Перем шәһәреннән күчеп килгән. 10 июля уже приступила. 10 июльдән үз эшемә керештем. Декабрь аенда ипотека программасы буенча фатирлы да булдым. Читтән килгән табиблар торак шартларына кызыгып килә. Фатир алу өчен республика программасы буенча 500 мең сум акча бирелә, тагын 100 мең сум шәһәр бюджетыннан өстелә. Хезмәттәшләр белән дә уртак тел таптым. Эшем бик ошый. Сырхауханәдән пациентлар да канәгать. Ай сайын киләбез. Вакытында принимать итәләр, вакытында хәл итәләр. Менә карчык та килә минем белән постоянно. 2014 елда программа гамәлгә кергәннән бирле әлеге сырхауханәгә 10 табиб килгән. Алар барысы да чит өлкәләрдән, Перемнән, Ижевский, Уфа, даже Астраханьнан да килделәр. Рентгенолог, эндоскопист, эпидемиолог кебек табиблар да эшли монда. Шулай да кадрлар кытлыгы үзен сиздерә ди баш табиб. Чаллының 6-нчы номерлы сырхауханәсендә барлыгы 75 табиб эшләргә тиеш. Бүгенге көнгә әле 23 белгеч җитми. Иң дефицит табиблар, терапевтлар. Әлеге штат расписаниесендә буш шакмаклар шактый җыела. Шулай да белгечләрне дәүләт программалары белән җәлеп итәргә тырышалар. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы.
Казан күгенә зәңгәр шарлар очты. Бүген аутизм проблемасы турында бөтен дөньяда мәгълүмат тарату көне. Шарларны шул уңайдан очырдылар. Татарстанда әлеге диагноз белән 697 бала исәптә тора. Аларның сәламәтлеген кайгырту йөзеннән дәүләт программалары бар. Тернәкләндерү үзәкләрендә ярдәм күрсәтелә. Быел 20 бала яшьтәшләре белән укырга керү бәхетенә ия була. Бүген республика мөселманнары диния нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды бәйрәм оештырды. Сабыйлар мавыктыргыч мастер-классларда катнашты, бәйрәм концерты карады һәм әзерләнгән тәм-томнардан авыз итте. 18 яш тулгынча бик күп реабилитацион центрлар бар, бик күп фондлар бар, кем балаларга булыша. Ә менә 18 яшьтән соң безнең балалар уже фондлар нәзакаттан гайры үзгә фондлар булышмый. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, күрмәүчегә, ишетмәүчегә ярдәм итү ул садака дигән. Шуңа күрә без мөфтиятның закат фонды буларак инде мондый гаиләләргә һәрдаим ярдәм итеп торырга тырышабыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Табигать белән бергә музейларда уяна. Мәдәният берлеген, халыклар берлеген күрсәтергә тырыштык. Татарстан музейлары нинди мәдәни программа әзерләгәннәр? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Китап белем шишмәсе. Әле генә алган китаплардан да Лерон китапларын, шигырьләрен алдым. Бүген бөтен дөнья балалар китабы көнен билгеләп үтә. Ә Казанда балалар өчен чыга торган татар китаплары белән Рания Абдрахманова танышты. Бүген Минтимер Шаймиев Россия фәннәр академиясе Гомуми тарих институтының фәнни җитәкчесе академик Александр Чубарьян белән очрашты. Дәүләт киңәшчесе кунакны Яңарыш фонды эшчәнлеге белән таныштыра. Борынгы Болгар һәм Зыя проекты хакында сөйли. Александр Чубарьян Минтимер Шаймиевка 6 томлык бөтен дөнья тарихы фундаменталь академик хезмәтенең 3 томын бүләк итте. Кайгылы хәбәр: Россиянең атказанган нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәре социалистик хезмәт герое Дамир Нуретдинов вафат. Аңа 81 яшь иде. Хезмәт юлын ул нефть һәм газ скважиналарын бораулаучы ярдәмчесе буларак башлый. Әлмәт трестында ул җитәкләгән коллектив Советлар Союзының иң яхшы бораулау бригадасы булып таныла. Аның тормыш юлы зур ихтирамга лаек диелә. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шаймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Әзгать Сафаров, Альберт Шихабетдинов һәм башка җитәкчеләр кул куйган әмәдә. Илдә язгы чакырылыш башланды. Бу көннәрдә Татарстанның 18 мең егетенә повестка киләчәк, тик шуларның 3300 солдат кайышы буа. Быелгы чакырылышның үзенчәлекләре турында бүген хәрби комиссар журналистларга сөйләде. Татарстан солдатлары кайларда хезмәт итәчәк һәм күпме кеше качып йөри, Нияз Рахман белеп кайтты. Көзгө чакырылыш вакытында Татарстаннан 3000 артык егет хәрби хезмәткә җибәрелде. Язында соннар шул тирә булачак 3300. Чакырылыш рәсми рәвештә кичә башланды. Бу чорда барлыгы 18 мең егет военкомат бусагасын таптарга тиеш. Моннан тыш февральдән барлык оешмалар военкоматларга исәптә тормаган гражданнар хакында хәбәр итәргә тиеш була. Основной акцент будет делаться... Быел төп игътибар узган еллардагы кебек урта һәм югары белемле гражданнарга юнәләчәк. Апрель-июль айларында вузларда укыган 3344 һәм урта һөнәри белемле 5740 кеше чакырылыш комиссияләренә килергә тиеш. Солдатка китәсе егетләрнең күбесе бу 53% коры җир гаскәрләренә, 9 һава космос гаскәрләренә, 8% диңгез флоты һәм махсус ракета гаскәрләренә алыначак. Президент полкына 10 егетне узатырга җыйналар. Татарстан киләчәктә дә 53 хәрби частта Бүген барлык шартлар булуга карамастан, качып йөрүчеләр дә юк түгел диләр. По итогам осеннего призыва у нас уклонилось... Көзгә чакырылыш буенча бездә 116 кеше качып йөри. Аларның барысы буенча бүгенге көндә эш алып барыла. Җинаять эшләре кузгатыла. Альтернатив хезмәт сөйләүчеләрнең саны көзен Татарстанда 13 кеше булган, 2019 елда мондый төр гражданнар саны 22-гә җитәчәк ди хәрбиләр. Язгы чакырылыш барышында барлыгы 4 хәрби һөнәр буенча да солдатларны җәлеп итәчәкләр. Бу Татарстан буенча 720 кеше. Алар С һәм Д категориясе булган гражданнар, менә шушындый БТР кебек хәрби техника белән идарә итә алардай. Быел контракт буенча хезмәт итүчеләрнең саны арта. Былтыр 600 кеше булса, бу юлы 800-дән алып 1000-гә кадәр җиткергә планлаштыралар. Соңгы елларда барлыкка килгән фәнни ротада зур популярлык казанды. 2015 елдан алып барлыгы 34 Татарстанның анда хезмәт итте. Язгы чакырылыш үзе июль аена кадәр дәвам итә. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Татарстанда бүгін ертеңгі 9-дан сирена яңгырап тұрды, түрлі предприятий һәм учреждениелерді, хәтта транспортта кисету хәбәрләре бирелде. Шулай ук телевидение, радио һәм СМС ашада игъланнар килде. Шул рәвешле гадәттән тыш хәлләр министрлыгы халыкны кисету җиһазларының эшләвен тикшерде. Аны елга 2 тапкыр үткәрәләр, бу юлы коткаручылар чараны язгы ташу алдыннан уздырды. Бүген бөтен дөньяда халыкара балалар китабы көне ул танылган язучы Ганс Христиан Андерсонның туган көненә туры китерелгән. Бәйрәм белән бүген балалар өчен нинди китаплар күбрәк сатыла? Ихтыяҗына күрә тәкъдиме җитәрлекме икәнне Рания Абдрахманова өйрәнде. Кичкенә чакта, алай бик матурлар юк бит инде. Тәрҗемә китапларда бик укыйдым. Илдар Миңнуллин бала чагында Жюль Вернны яратып укыган, үз балалары зур инде дим. Тик аларга нәни чагында нинди китапларны алганын исенә төшерде. Тукайның шигырьләре бик шыйды бу. Кичкенә балага инде алай диманың үч телендә чыккалы иде. Безнең бик каты сорау булган китаплар, алар менә булар. Карточкалар, булар кичкенә балалар өчен. Хәзер исә сайлау мөмкинлегеннән күзләр камашан. Айруча күп сорала торганнарын 2 тапкырга күбрәк тә бастырырга туры килә. Әйбәт сатыла безнең әкият китаплары. Һәм әлбәттә инде Тукайның әкиятләре аны инде кырылып битеп алалар. Русчасында алалар, татарчасында алалар. Балалар өчен чыга торган бер китап белән без якыннанрак таныштык. Бүген балаларда китапка мәхәббәт уяту өчен нинди генә формалар кулланмыйлар. Мисал өчен, мәктәпкәчә яшьтәгеләр өчен менә шушындый өстәл курчак театры бар. Аның эчендә берничә әкият һәм әлеге әкият геройларын кисеп, сабый белән курчак театры уйнап була. Менә мисал өчен, Халаш әкиятендәге төлке. Әкиятләрне хәзер укып кына түгел, тыңлап та була. Бу балаларның телефон, гаджетлар яратуын исәпкә алып эшләнә. Көннәрдән бер көнне менә дөньяга үсемлекләр, хайваннар яралганнар. Китапның выборы күп, интернет-магазиннар, монда кибетләр. Выбор вообще күп. Балалар китаплары алам билгеле. Менә монда Казанда табырга була. Ә безнең районда, Зиннәтск районында юк. Китап бастыручылар районнарда татар китабы сатучы кибетләр эзли. Әлегә интернет аша күп саталар. Соңгы вакытта Германия, Грузия, Казакстаннан еш заказ бирәләр. Ә Россиядә иң күп татар китабы укучылар Мәскәү, Башкортстан һәм Төмән. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Хәрефләр генә түгел, мөһим сүзләрнең дә үз әлифбасы барлыкка килде. Әлеге проект турында видеороликны Татарстан президенты үзенең Instagram битендә урнаштыра. Анда танылган татарстанлылар 2 телдә мөһим төшенчәләрне яңгырата. Мөһим сүз. Матурлык. Красота. Шын матурлык. Күңелдә. Ихтияр. Воля. Ихтияр булмаса, барыр юлда юк. Мәдәният. Культура. Мәдәниятның шикләре юк. Ләкин онытырга ярамый торган тамырлары бар. Дуслык, дружба. Дуслык шатлыкны арттыра һәм хәсрәтне киметә. Бүген Казан Кремль музей тыюлыгында Алтын Урда чорына багышланган күргәзмә ачылды. Бу дәүләтнең оешуына 750 ел. Ул урта гасырда иң зурларыннан берсе буларак билгеле. Күргәзмәгә иң кыйммәтле 600 экспонат туплана. Алар ярдәмендә шул чорны күз алдына китергә мөмкин. Руслан Хысындинов репортажы. Күргәзмә ачылышын көнләп түгел сәгатьләп көткән берсеннән берсе кызыклы 600 экспонат. Аны Россиянең төрле музейларыннан, шул исәптән Белоруссиядән дә алып киләләр. Империя яшәгән еллар, гасырлар һәм аның нинди изе калган, нинди байлыгы калган һәм күрәбез. Шаккатыргыч байлык моны сөйләп бетергесез. Күрсәгез, монда Кырымнан да бар, Саратаудан да бар, Беларустан да бар, Петербургдан да бар. Бу коллекциядә шулай ук бер генә музейда түгел бит. Шушы бары тик Казан Кремлендә генә җыелган. Бүген үзенчәлекле күргәзмә белән Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та танышты. Алтын Урда чорында зауыкны да, матурлыкны да тыя белгәннәр ди белгечләр, күпчелеген төсле керамикадан ясаганнар. Это наша история. Я еще раз хочу сказать, она такая, какая есть, его так надо воспринимать, этим жить и делать уроки для себя и для будущих поколений. Соңгы елларда археологлар һәм тарихчылар Алтын Урда чоры белән бәйле кызыклы табылдыкларга да юлыга. Бик зур хезмәт табылды. Каландарнама дигән ул Кырымда язылган философик трактат, дини рухта. Бик калын китап, чынлыкта. Шуңа күрә Алтын Урдада бит материал байлыклардан тыш рухи байлык табылган. Алтын Урданың без беләбез әдәбиятын һәм хәзер менә күрдек. Дини рухтагы фәлсәфи хезмәтләрдә булганлыгын. Күргәзмә 6 октябрьгә кадәр эшләячәк. Руслан Хысындинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Табигать белән бергә музейлар да уяна, экспозиция һәм экскурсияләр хәзер яңа форматта узачак. Татарстанда музейлар язы башланды. Яз
Кыяш, шыпшыклар сайрый, табигать туяна шул исәптән музейларда. Татарстанлыклар безнең өчен бай мәдәни программа әзерләгәннәр. СССРның 100 еллыгы Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел. Быел музейлар язының темалары күп. Шуларның берсе Россиядә театр елы. Менә мәсәлән, әлеге минутларда иммерсив спектакль Анна Каренинаның булдыручылар һәм аның актерлары белән җанлы әңгәмә бара. Тексинара курманнары шаулауларын, салкын чишмә суларының челтерәвен. Бүген Россия һәм Белоруссия халыкларының берләшү көне, шуңа күрә без шундый матур бәйрәм оештырырга булдык инде. Әмма Габдулла Тукай әдәби музее быелгы язны искиткеч матур яңартылган бинада каршы ала. Бирдә тамашачыны бөек шагыйрьнең Казандагы тормыш һәм иҗат юлына багышланган экспозиция һәм печән базары буенча интерактив экскурсия көтә. Бөек Ватан сугышында җиңүгә багышланган батырлык дәресләре исә Баратынский музейында үткәреләчәк, шунысы үзенчәлекле. Биредә әдәби, музыкаль һәм театраль кичәләрдән тыш янәшә генә урнашкан Ляцкой бакчасына җәяүле экскурсия үткәрү дә каралган. Мәдәни министрлыгының сайтында, безнең музейлар ассоциациясының сайтында һәм Милли музейның сайтында күрергә була. Бүтән программаны 217 катнашучы, алар арасында дәүләт музейлары, аннан соң мәктәп музейлары һәм башка музейлар. Алар бөтенесе бушлай эшләр. Димәк, бармыйча калу өчен бер сәбәп тә калмады. Шуңа күрә барыгыз да музейларга ашыгыгыз. Акция 7 апрельгә кадәр дәвам итә. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Безнең тапшыруның 1 апрель шаяруы үз максатына иреште. Бүген тамашачылар редакциягә кызыксынып мөрәҗәгать итә. Кичә Татарстанда пальма үстерү турында эфирга чыккан репортаж буенча федераль каналлардан Нурлатның үзеннән дә шалтыраттылар. Әлеге сюжетта Нурлат районында пальма үстерү һәм аның майын җитештерү планы турында сөйләгән идек. Кемдер бу мәгълүматларны чынга алган, календарьда 1 апрель булуына карамастан. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Яз кояшы спортчыларга ничек тәэсир итә? Язгы кояш та аларның югары физик әзерлектә булуында үзенең нәтиҗәсен күрсәтә. Безнең спортчылар төрле ярышларда алтын һәм көмеш медальләр яулый. Булар хакында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Бу көннәрдә чаңгы узышлары буенча Россия чемпионаты бара. Татарстан данын яклаучы Анна Нечаевская 10 километр дистанцияда көмеш медаль белән бүләкләнде. Моңа кадәр скиатлонда бронза медаль яулаган иде. Безнең кызлар дзюдо ярышында да сынатмый. Татарстан спортчысы дзюдо буенча Европа кубогы ярышының Россиядагы этабында алтын медаль яулады. Казан спорт мәктәбендә чыныккан Александра Захирова 70 килограммнан авыррак үлчәмдә Төньяк Осетиядан килгән көндәше Алана Алборованы җиңеп чыкты. Татарстан спортчысы әлеге уңышка 34 секунд эчендә иреште. Александра Захирова бу ярышта 4 көндәшне дә җиңде. Республиканың тагын бер кызы Карина Минкаева Европа кубогы ярышында көмеш медаль белән бүләкләнде. Турнирда 300-дән артык спортчы катнаша. Анда Белоруссия, Германия, Дания, Әрмәнстан һәм башка илләр тәкъдим ителгән. Уникс командасы ВТБның бердәм лигасында ЦСКА командасы белән көй сынашты. Зур әзерлек нәтиҗәсендә безнекеләр бик әһәмиятле җиңү яуладылар. Бу очрашу җиңүчене ачыклауына түгел, лигада беренче урын өчен җитди көрәштә иде. Уникс уенны үз көченә ышанып, көчле һөҗүмнәрдән башлап җибәрде. Бер атна буе көчле көндәшкә каршы барган махсус әзерлек үз нәтиҗәсен күрсәтә. ЦСКА 2 минуттан артык бер тупта кертә алмый. Кунаклар бик оста һәм ышанычлы саклана. Вакыт-вакыт кискен каршылыклар күзәтелә. Шулай да Казан баскетболчылары сынатмый. Нәтиҗә 83-кә 73. Уникс 9 апрель көне чираттагы уенны Таллиндә үткәрәчәк. Казанда бу көннәрдә ату спорты буенча Россия күләмендәге ярышлар үтте. Татарстан данын яклаучы Евгений Потапов бронза медаль белән бүләкләнде. Беренче, икенче урыннарда Башкортстан һәм Кырым вәкилләре. Бадминтон уйнарга яратучылар да бу көннәрдә Казанга җыелды. Үзләре яшь булса да, аларның лидерлыкка омтылу көче бик зур. Турнирларда никадәр күбрәк катнашкан саен тәҗрибә шул кадәр арта. Моя задача попасть в четверку. Четверка — это 3-е место. Но если дальше пройду, еще лучше будет. Татарстан данын зур шәһәрләрдән тыш Алексеевск, Мөслим, Кайбыш, Кукмара, Тәтеш районнары вәкилләре яклый. Һәркемгә мөмкинлек бирелгән. Казанда узучы турнирда яшьләр белән бер рәттән олылар да көй сынашты. Бу чара җиңүчеләрне яшь чемпионнарны ачыклаудан тыш зур ярышлар алдыннан осталыкны арттыру урында.
Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта явым-төшемнәр көтелә. Температура 3 градус. Республикабызда алмашынучан болытлы һава, карлы яңгыр явачак, урыны белән төньяктан көчле җил. Төньяк чыгышта температура 4 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеевскида һава шартлары уңай саклана. Явым-төшемнәр юк диярлек. Иртәнге сәгатьләрдә юлларда бозлавык көтелә, мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк-көнбатыш Орча, Кукмара, Балтачта антициклон тәэсирендә көн аяз һәм кояшлы булачак. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава, җилтен яктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта урыны белән карлы яңгыр явачак. Халык сынамышларына ышансак, апрель ахырында җылы яңгыр яуса, уңыш мол булыр диләр. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять СМУ-12 компаниясе. Отышлы бәягә 1 яисә 2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыз. Идел ярында кирпеч йортта аерым җылыту системалы әзер квартирлар Приволжский торак комплексында. Белешмәләр өчен телефон 561 08 81. Жилой комплекс «Приволжский» – это уютные квартиры с индивидуальным отоплением в экологически чистом районе Казани. Звоните 561 08 81. Удивительно комфортный, уютный, целебный, очень вкусный. Санаторий для всей семьи. Бакирова. Наш санаторий. Нәтиҗәле дәвалау, сәламәтләндерү процедуралары, хатын-кыз һәм ир-ат авыруларын дәвалау буенча уникаль программалар һәм профсоюз әгъзалары өчен махсус ташлама Бакирова шифаханәсендә. Бакирова туган җир курорты. Рәхәтләнеп ял итегез. Баш калабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак, җылылык 6 градуска кадәр. Төньяк чыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 56%. Җирнең магнит каратыныч. Луидор Казан автоузәге газ автомобильләрен сату һәм аларга хезмәт күрсәтү буенча Татарстанның рәсми диләре. Бары тик газ Луидор автоузәгендә өр-яңа автомобиль сатып алганда 318 мең сум акчагызны янга калдыра аласыз. Белешмәләр өчен телефон 8 800 2002 402.